Исәнмесез кунаклар, журналистлар. Гафу итегез, бераз гына соңрак башлыйбыз. Зөһрә апаны көтәбез. Бәлки әле килеп җитәр, әйме? Зөһрә апа Сахабиева. Бүген без Кайтаваз Хәйдәр Бигичев концертына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Иң элек сезне конференция спикерлары белән таныштыра үтәсем килә. Гүзәл Сәгыйтова, Казан шәһәре вице-мэры. Артур Исламов, Татарстанның ат казанган артисты, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты. Илмир Низамов шулай ук килеп җитәргә тиеш, аны көтәбез. Резда Губаева, шагыйрә, драматург. Булат Гатауллин, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры артисты, режиссер. Шулай ук Алмаз Хусаенов, халыкара конкурс лауреаты һәм Рәмзия Гатауллина, 174-нче гимназияның директор урынбасары, Хәйдәр Бигичев музее җитәкчесе. Алар биредә. Калеп яңа буын җыены 2024 елдан Кайтаваз концерт циклларын башлап җибәрде. Аның максаты үткәннән Кайтаваз булып яңгыраган метр җырчыларының җырларын һәм Калеп яңа буын иҗатчылары турында яңа композицияларны бер сәхнәдә яңгырату, буыннар бәйләнешен булдыру. Әлфия Абзалова, Илһам Шакировка багышланган концертлар уңышлы үтте. Тамашачының мондый форматтагы тамашаларга сусавы Кайтавазлардан да күренде. Инде 13 ноябрьдә бу циклның 3-нче концерты үткәреләчәк һәм бу бер дә юкка түгел. Бу көнне СССРның халык артисты Хәйдәр Бигичевның арабыздан китүенә 27 ел була. Кабатланмас драматик тенорлы җырчы, опера сәнгате йолдызы. Опера сәнгатендә дә эстрада җырларында, халык җырларында бердәй осталык белән башкаручы гигант иде ул. Горур һәм искиткеч тыйнак җырчы дип искә ала аны замандашлары. Гүзәл Рәмзиловна, беренче сорау сезгә. Кайтаваз концертлар циклының идеясы ничек туды? Чираттагы концертны ни өчен Хәйдәр Бигичевка багышларга булдыгыз? Хәерле көн, исәнмесез хөрмәтле журналистлар. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Әлбәттә, Калеп яңа буын җыены үзенең эшчәнлеген дәвам итте, ләкин безгә ниндидер шундый кызыклы проект кирәк иде. Һәм менә бу Кайтаваз кызыклы түгел, мәгънәле проект дип әйтергә кирәк. Үз вакытында Калептә без өлкән буынга мөрәҗәгать иттек, ләкин безнең төп максат барыбер төп бурыч ул яшьләрне күрсәтү, яшьләрне таныту, аларны бер-берсе белән таныштыру иде. Һәм әлбәттә безгә узган ел ахырында Әлфия апаның кызы Зөлфия апа, мин Калепкә гашыйк, әйдәгез берәр нәрсә эшлибез дип узган елның сентябрьләрендә килде инде ул. Һәм инде безнең шундый Кайтаваз проекты барлыкка килде. Ул вакытта әле без бер концерт кына эшләрбез дә, аннан соң инде токтарбыз иде. Менә Резда Губаева ул вакытта сценарий авторы иде. Резда әйтә, моны бит дәвам итәргә мөмкин Кайтаваз нокта. Илһам Шакиров һәм башкалар. Һәм без инде бу идеяга шундый тотындык, чөнки чыннан да бу концертлар циклы берничә бурычны үти. Беренчедән инде өлкән менә без аерым шәхесләрне искә алабыз. Алар безнең чыннан да татар дөньясында күп, аларга бәлки чыннан да күп булганга игътибар җитмидер. Мәсәлән, Хәйдәр Бигичевның узган елны юбилей елы булды, ләкин аны зур чаралар белән искә алмадык. Бу инде барыбызның да гаебедер дип уйлыйм. Һәм безнең татар дөньясында шул талантлы шәхесләр күплеккә бәйледер дә бәлки бу. Беренчедән без аерым шәхесләрне искә алабыз, икенчедән узган гасыр дип әйтергә мөмкин инде җырларын тамашачы күңелендә яңартабыз. Өченчедән без яшьләрне генә түгел инде урта буын хәзер. Һаман яшьләр дип булмый. Әйе. Инде танылган безнең яшь яңа буын дим, яшь дип әйтим, яңа буын, башка буын җырчыларын чыгарабыз һәм инде менә
Kalipte icat ителгән, инде бу юлы кайтуызда безнең Kalipte иҗат ителгән генә түгел, инде Kalip яңа буын җыены иҗатчылары тарафыннан иҗат ителгән әсәрләр яңгыраячак. Чөнки без моңа кадәр бары тик лабораториядә нәрсә яздылар, иҗат иттеләр, шул әсәрләргә мөрәҗәгать итә идек. Ә бу юлы инде башка мәйданнарда алар үзләре бер-берсен тапкан, яисә Kalip аша тапкан иҗатчыларның монда инде опера ариялары да булачак. Менә микрофон ниһаять эшли башлады кебек. Үзем тавышымны ишетә башладым. Опера арияларда һәм инде җырларда яңгыраячак. Шуңа күрә менә монда инде яңа буын иҗатын да популярлаштыру максаты. Димәк, 4 ниндидер сорау ябыла. Һәм безгә бу бик ошый, чөнки аз гына ниндидер энергия, ләкин инде күп сораулар ябылу, ул бигрәк тә дәүләт эшлеклеләре өчен зур әйбер. Бу Kalipнең мәгънәсе инде тагын да арта кебек. Рәхмәт. Резда ханым, сез сезгә. Сез менә күп кенә чараларның, концертларның сценарий авторы. Һәр концерт, һәр чара ул яңа тәҗрибә туплау. Шулай бит. Менә үзегез өчен Хайдар абыйны кайсы яктан ачтыгыз? Нинди истәлекләр күңелегездә аеруча уелып калды? Эшлиме? Хәерле кичләр. Беләсезме, менә моңа кадәр бит инде без, мин бүген Камал театрына Тинчуринга килдем дә иртән 8-дә. Хәерле кич дидем. Чөнки без кичә 2-дә генә репетиция куйдык киттек. Һәм менә моңа кадәр без эшләдек бит инде Илһам абыйны, Әлфия апаны, гомумән шәхесләр соңгы арада шәхесләрне өйрәнү, ул минем ничектер теге бер төбешемә әйләнеп китте кебек. Илһам абыйда, Әлфия апада алар менә ниндидер характерлары буенча охшаган кебек, алар шундый, аларда юмор да бар, аларның ниндидер бер үзенчәлекләре, аларны бирү дә җиңелрәк кебек. Ә менә Хайдар абый кем ул? Хайдар Бигичев чыннан да кем? Без җырларыннан башка аның турында нәрсә беләбез? Ул кадәр теге белмибез дә кебек. Теге карасаң, беләсезме, нәрсәне ачтым мин үземә? Хайдар абый турында истәлекләрне укыгач та, гомумән аның шәхсе ул кем дигән сорауга. Менә ул аз сөйләп, күп эшләгән кеше. Ниндидер чын ир-ат сыйфатларын үзенә туплаган кеше. Артыгын сөйләмәгән, бары тик эшләгән, эше белән үзенең күрсәткән күңелен, җанын, һәм минем өчен әлбәттә теге драматургия ягыннан дип әйтимме соң инде кызык очрак бер Хайдар абыйда гына түгел, менә шәхесләрне карасак, һәрбер шәхесне Ходай тарафыннан бирелгән таланты үз юлына илтеп җиткерә. Ул болай гына түгел, син юлны әйләнеп үтсәң дә, моннан китсәң дә, арттан килсәң дә, барыбер ул сине тиешле ноктага китереп җиткерә, әгәр дә синең миссияң бар икән. Безнең Әлфия апаның да балачагын беләбез, катлаулы балачагы. Илһам абыйның да, алар хәердә сорашканнар, башкасы да һәм безнең бөекләр булып җирдән киткәннәр. Хайдар абыйның, менә уйлап карагыз, заводка эшкә керә дә, очраклы гына рәвештә дип әйтергә була, Алло, мы ищем таланты бәйгесе аша хәерле көн, Илмир. Менә Алло, мы ищем таланты бәйгесе аша очраклы гына рәвештә кебек ул җыр сәнгатенә килеп керә һәм аны аннан күреп алып, аны чакырып алалар бит инде. Шул ук менә консерваториягә укырга керүе дә ничектер очраклы була кебек. Инде имтиханнар вакыты да тамамланган була. Нәҗип Җиһанов очраклы гына дип уйлыйбыз, аны тыңлый һәм тавышына гашыйк булып бит инде имтиханнар үтсә дә аны чакыра. Ә менә бу очраклыклар очраклы микән? Ул сорауга инде без җавап эзләргә тырышырбыз. Әлбәттә, безнең концерт барыбер ниндидер Хайдар абыйның иҗатыннан чыгып, ул классик форматтарак булачак. Булат әйтеп китәр тагын безнең аның формасын. Ләкин без һәрбер концертыбызда, Кайтавыз концертында җырлардан кала шәхесне ачырга тырышабыз. Һәм без әлбәттә Хайдар абыйның шәхесен, аның күңелен, җанын, уйларын, чордашлары белән мөнәсәбәтләрен үзебезчә ачырга тырышырбыз. Ләкин ни дәрәҗәдә ачырбыз, анысы инде концерт күрсәтер. Гомумән уйласаң, әлбәттә Хайдар абыйның җырлары аның язмышын сөйли. Җырчының язмышын барыбер җырлары сөйли.
ничек кенә булмасын, теге концертта нәрсә генә сөйләсәң дә, нинди генә театрализация бирсәң дә, нинди генә форма бирсәң дә, әгәр җыр юк икән, концерт юк. Ә Хайдар абыйның җыры бар, димәк концерт бар. Әйе, хәтта безнең менә бәхәсләрдә әле һаман безнең концертның сәнгать җитәкчесе Ильяс Камал һәм аның белән һаман бәхәсләр әле тынмый. Чөнки Программа буенча. шул кадәр репертуар зур һәм ул шундый сыйфатлы һәм һәрбер җырын кертәсе килә. Һәм бит Хайдар абыйның җырын кабатларлык безнең көчле җырчыларыбыз бар, һәм ул бик сөендерә. Талантлы җырчыларыбыз, теге исемлекне күрсәң дә инде монда тел шартлата Һәм торган. өлкән буын тарафыннан да менә бу концертка зур игътибар. Моңа кадәр Әлфия апаны эшләдек, Илһам абыйны, бәлки инде аларга булай да теге барыбыз тарафыннан да һәрвакыт алар игътибар үзәгендә. Хайдар абыйга тансык булгангамы, хәтта өлкән җырчылар менә миңа шалтыратып концертка кертегез әле, яисә аларның кешеләре без дә бу концертта катнашыйк әле дип. Хәтта кичә Нәкыя апа Гыйләҗевага кадәр Мин белән шалтыратты. нигә ул шулай? Әйе, Менә Хайдар абый, мин Хрусталь белән чагыштырыр идем Хайдар абыйны. Аңа теге якын киләсе килә, кагылырга куркыта ниндидер. Барбер Илһам абыйлар, Әлфия апалар, алар үз кеше бит, алар белән менә шулай җилкәгә җилкә сугышып сөйләшәсе килә. Ул теге ничектер җандаш кебек. Аның менә Хайдар абыйның без инде ниндидер фотоларында бик күп афишага да сайладык. Ул шундый менә мәгърур тау кебек, менә тау. Әйбит мәгърур, үз бәясен белгән, шул ук вакытта вакланмаган, үз бәясен белә вакланмый. Ләкин аның шундый фотолары да бар, күрелеп бөтен тешләрен күрсәтеп, анда инде ул бөтенләй үзгә Хайдар Бигичев. Чыннан да бик күп уйланган, анализлаган, чөнки әгәр дә кеше күп уйламый икән, ул андый тирән бирә алмаячак ул менә бердән-бер драматик тенор дип әйтәбез бит инде. Аның миңа калса драматизмы тавышта гына түгел, ул тавышка чыккан ичке драматизм. Һәм ул аның менә шул аның тавышы, аның җанын сөйли дә торгандыр инде. Рәхмәт. Булат, белүемчә, сезнең өчен концерт режиссеры булу ул беренче тәҗрибә. Юкмы? Беренче генә кайтавыз циклында ия. Һәм менә шул турыда сөйләп үтсәгез иде, гомумән сезнең өчен Хайдар Бигичев ул кем? Хәерле көннәр дип уйладык бит инде. Хәерле көн. Хәерле көн, чыннан да Хайдар абыйга багышланган концертка режиссер итеп чакыргач, мин дулкынланып кабул иттем бу чакыруны, чөнки минем өчен шәхсән Хайдар абый ниндидер Нәризә апа әйтте инде, Бәллүр кебек, ниндидер бик югарыда булган бер шәхес, Хайдар абый дигәч, иң беренче чиратта зәвык һәм затлылык дигән сүз килеп баса. Аның иҗаты, гомумән аның җырлары, алар бик күңелгә якын, шәхсән минем өчен. Хәзер менә алар булай да минем плейлистта бик күп иде инде Хайдар абыйның җырлары, хәзер бөтенләй плейлист Хайдар абыйның җырларыннан гына тора диергә дә була. Иртә белән торасың, Хайдар абыйны тыңлыйсың, кич белән Хайдар абый белән йокларга ятасың. Менә ниндидер менә аның дәрәҗәсенә җитеп булмас кебек. Менә шушы концерт белән дә без Хайдар абый дәрәҗәсенә омтылу, аның дәрәҗәсенә менә алабыз микән дигән сорау. Һәм инде тагын бер курку да бар әлбәттә, һәм тагын бер минем өчен шәхсән зур проблема кебек, Хайдар абый бик билгеле түгел кебек. Хәерле көннәр, исәнмесез. Менә
безнең буын Хайдар абыйны бик әйбәт белә аның җырларын. Ә инде бездән соң килгән буын, яшьләр, балалар, алар Хайдар абыйны бик үк белеп бетермиләр кебек. Һәм менә шушы концертта да без Хайдар абыйны аның истәлекләре аша, җырлары аша, видео язмалары аша, хатлар аша ачырга тырышачакбыз. Һәм мин инде Апуш балалар театры студиясында остаз буларак, әлбәттә инде Алла бирсә бу концертта Апуш балалары да булачак. Менә шундый кичкенә генә сезгә сер. Рәхмәт. Сүзне хәзер ТССРның халык артисты, Татарстанның атказанган артисты Хайдар Бигишевның хәләл җегете Зөһрә ханым Сәхәбиевага бирәбез. Зөһрә апа, Хайдар Бигишев исемен мәңгеләштерү өчен нинди эшләр башкарылган һәм башкарыла хәзерге вакытта да? Сөйләп китсәгез. Хайдарның вафатыннан соң күп тә үтмәде. Бер еллап вакыт үткәндер. Хайдар Бигишев урамы булдырылды яңа районда, матур гына бер урамга. Анда 174-нче мәктәп бар, зур мәктәп. Менә анда музей оештырдык. Аллага шөкер, бик матур музей. Теге бөтен музейлардан аерылып тора шунсыннан, шунсы белән ул опера театры стилендә булды. Без атлы шундай. Әйе, рәхмәт, рәхмәт. Хайдар турында, Хайдарның язмаларын бер күпләп эзләп табып, җыеп, Аллага шөкер, күп санлы CD дисклар һәм MP3 дисклар чыгардым. Аллага шөкер, аны бүләк итәм, бик файдаланалар һәм шатланалар яшьләр. Шатланалар, кыш тоткан шикелле, кыш тоткандай шатланалар. Миңа да бу зур сөенеч. Һәм менә без яшәгән Татарстан урамында 7-нче йортка элмә такта куелды. Шулай затлы элмә такта, бик затлы эшләнгән, Хайдарның үзенә ошаган. Коякта ошап китмәскә мөмкин. Хайдарның дөрес итеп күрсәтә бу элмә такта. Тагын аның иҗаты, шәхесе турында аңа багышлап мин күп мәртәбәләр сольный концертлар бирдем. Һәм менә аны үрнәк итеп куйган яшь җырчыларыбызны чакырып, аның коллегаларын да чакырып, күп концертлар бирелде. 5 ел сайын инде аерым юбилей концертлар уздырылып барыла опера театры. Ул гомере буе, үз гомерендә шунда гына эшләде, бер урында гына опера театры залында. 5 елга бер андый шәхесне искә алу ул әлбәттә бик әз. Ул әз. Әлбәттә күбрәк булсын иде. Аның исемендә конкурс оештырылды. Министр, безнең мәдәният министры оештырды инде, икәүләп оештырдык. Менә шулай мин дә катнаштым. 8-нче ел иде. Бик күптән инде. Мин мөрәҗәгать итеп карадым, аны дәвам итәргә. Аны ул конкурс булганнан соң анда катнашкан яшьләр шул кадәр сөенгәннәр иде. Исем алганнары да, бүләк алганнары да, Казанга килеп җырлаулары өчен һәм алар кат-кат гел миннән сорап тордылар, ул конкурс тагын буламы дип. Булмый дип әйтергә телем бармый. Уялам. Миннән генә тормый, ул бик зур эш. Мин инде мөрәҗәгать иткәләдем өстәге җитәкчеләргә, әмма инде президентларга барып җитмәдем, әлбәттә. Өметләнәм, бик өметләнәм. Ул менә Хайдар өчен кирәк түгел бит ул. Ул Хайдар өчен кирәк түгел. Безнең яшь җырчыларыбыз өчен кирәк бит ул. Аларга стимул ул. Шунда әле минем улым, безнең улыбыз җитди тыңлаучы, үзенең музыкаль белемендә булгач инде җитди тыңлаучы, таләпчән тыңлаучы, ул теге микрофонга, язмага авыз ачып торганнар гына дип уйлагандыр инде. Шулайга китте бит дөнья.
Шундағы конкурсатларын тыңлаға шул гала концертта. Әлі шулай жырлаучыларда бар мені, өзлері микрофон алдына басып жырлаучыларда бар екен деп, оның иптәшләре дә, дуслары да шаккатып әйткәннәр иде. Бик кирәк, халкыбызга да бик кирәк, яшьләребезгә дә бик кирәк андый эш. Чөнки 5 елга бер уздыру инде ул бик әз. Теләкләрем менә шуны дәвам итү. Шушы конкурсны. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Инде әлеге концертта Артур Исламов та чыгыш ясаячак. Менә сезнең иҗатыгызга Хайдар абый Бигичевның иҗаты ничек йогынты ясады? Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Рәхмәт беренчедән барыгызга да килгәнегез өчен. Хайдар абыйны шундый гел искә алып торсаң, ул нидер якты кеше булып, якты шундый йолдыз кебек һәрберебезнең күңелендә тора торган кеше. Хайдар Бигичев репертуары белән һәм Хайдар Бигичевның иҗаты белән мин дә җырлый башлаганнан бирле ул минем беренче булып, инде беренчесе булса Илһам Шакиров җырлары, инде менә үзем инде классик ягынарак борыла башлагачтан соң Хайдар Бигичев ул минем өчен номер 1 булды инде. Чөнки миңа 13 яшьләр булгандыр. Әле мин җырлый башлаган чак, тавыш үзгәргән чак. Яни миңа Хайдар Бигичевның кассетасы "Китмә сандугач" дигән кассетасын алып кайтып бирде. Һәм анда ул "Китмә сандугач" дигәндә, әлбәттә, Рөстәм Яхин җырларыннан тора торган альбом. Беренче тапкыр ул Рөстәм Яхин романсларын шушы кассета аша вакытта әле кассета. Һәм инде роман "Сорной моңы", "Әниләр" романсын көне-төне тыңлый торган. Инде аның җырлавына гашык булып, аның инде ул Рөстәм Яхин музыкасы классик әсәрләр булса да, Хайдар абый үзеннән, йөрәгеннән чыгып, татарча мелизматикалар кертеп, матур итеп башкарадыр ул әсәрләрне. Шуның өчен инде мин ничек инде шундый классик тавыш шулай итеп моңлый торып җырлый. Минем өчен инде чын теге югары нукта булып торадыр инде ул вакытта. Шуның көн-төн инде аны тыңлап, аның җырлавына гашык булып, аның кебек җырларга тырышып, шулай итеп минем өчен үрнәк булган кеше ул. Әле мин Зөһрә апага сөйләгән бар микән бу әйберне? Һәм инде мәшһүр шундый бөек җырчыларның берсе дияргә кирәк, чөнки ул беренчедән һәрбер җырын җырласа да, ул гел йөрәгеннән чыгарып, баштаның йөрәгеннән чыгарып җырлый торган кеше. Һәм шу йөрәгеннән җырлау аның җырларда гына түгел, гомумән опера арияларында да. Аның арияларын тыңлыйсың, аларны да шулай җыр кебек итеп башкара. Йөрәге белән аның ария кебек тыңламыйсың ул әсәрләрне. Аны җырлаган кебек итеп башкара. Ул бик сирәк була торган явление дирәк кирәк. Чөнки ул бер кешегә генә бирелергә мөмкин, гомумән шулай итеп. Шуның өчен инде Хайдар Бигичев безнең өчен шундый бик шәхес булып кала. Опера сәнгатенә килсәк тә, ул инде иң якты йолдызларның, безнең татар опера җырчыларының иң йолдызы диргә кирәк инде. Ул башлап үрнәк булып торучы бүгенге буынына, бүгенге татар җырчыларына, классик җырчыларына чын үрнәк булып тора торган мәшһүр җырчыбыз. Һәм инде әйтергә кирәк, менә Зөһрә апа әйтте. Әле мин бүген конференция алдыннан Гүзәлгә әйтәм, конкурс үткәргән идек бит, Хайдар абыйның булган иде. Шәп юк, менә мин барсызның каршында әйтәм, бу конкурсны без булдырачакбыз. Без моны эшләячәкбез, моны эшләргә кирәк, чөнки беренчедән шушы конкурслар аша без бик күп талантлар ачачакбыз. Бу конкурс яшәргә тиеш, монда бит инде без. Чөнки Хайдар Бигичев универсаль җырчы. Ул инде җырында, эстрада җырында, операда башкарган кеше. Югары дәрәҗәдә, югары уровеньдә башкарган кеше. Шуның өчен
бу конкурста да инде ушундай номинацияларга бөлүп, мына биздин яшьләребезнең үстерергә һәм күререргә тиеш дигән максатта бит без булырга тиешбез. Без үзебезнең яшьләребезгә юл күрсәтергә тиеш, аларны үстерергә тиеш. Бу конкурс булырга тиеш. Без аны булдырачакбыз. Барыгызның каршында әйтәм, эшләячәкбез бу конкурста. Алла берсе. Шуның өчен рәхмәт Хайдар Бигичев безнең чорга булган өчен, безгә үрнәк булып торган өчен. Рәхмәт сезгә, Зөһрә апа. Шундый кеше белән бергә инде әлбәттә һәрбер ир кешенең янында яраткан хатын булмаса, ул инде андый тәүрләргә җиткергә бик тә авыр. Анда монда инде сезнең мәхәббәтегез, сезнең җылыгыз сизелә, аның җырларында сизелә. Аның йөрәге татар һәрбер татар кешесендә кирәк. Хайдар Бигичев безнең чын мәшһүр бөек татар җырчысы. Рәхмәт. Рәхмәт. Хайдар абый кебек даһир җырчыга багышланган конференцияга аерым бер җылылык кертер өчен моң өстисе килде. Чөнки Хайдар абый белән моң төшенчәсе аерылгысыз, бер бөтен. Бүген Алмаз Хөсәенов башкаруында Гөлшат Зайнашева сүзләренә Илмир Низамов көенә язылган Хайдар җыры яңгыраячак. Җырны тыңлап үткәнче аның язылу тарихына тукталып үтик. Илмир Җәүдәтович, менә белүебезчә, бу Хайдар абыйга багышлап язылган текстны сезгә кайчандыр Рифат Фәттахов биргән булган. Җырның тарихы турында тулырак сөйләп үтсәгез иде. Хәерле көн. Беренчедән мин әлбәттә Хайдар абый турында бер ике сүз әйтәсем килә. Барлык матур сүзләргә кушылып, чөнки ул чыннан да зур бөек шәхесебез. Мин үзем сез белүегезчә Казанда үсмәдем. Мин Казанга 19 яшемдә генә беренче тапкыр килдем. Һәм менә композитор, шагыйрь җырны тудыра бит инде, ләкин без күпме җырны тудырсак та, ничек язсак та, җыр яши башлый җырчы тавышында. Һәм минем өчен Рөстәм Яхин музыкасы Хайдар Бигичев моңы белән, Хайдар Бигичев тавышы белән килде. Мин беренче тапкыр аның искиткеч романсларын, җырларын аның тавышында ишеттем. Миңа 19 яшь иде. Менә ул бик легендар язма бар, анда 20 романска якын дип беләм. Һәм минем өчен бүгенге көндә дә ул эталон. Кемдер әйтә, Рөстәм Яхинны классик итеп җырларга кирәк ди. Кемдер ярата халыкчанрак. Ә минем өчен менә ничек Хайдар абый аны сизгән, менә ул эталон. Анда классик та бар, анда халыкчан да бар, анда моң да бар, анда ниндидер интеллигентность та бар анда. Шул вакытта бик тыныч җырлый ул аларны, бик сизеп. Менә шул вакытта 19 яшемдә мин аның аша татар моңы белән таныштым дип сизәм мин. Һәм бик очраклы, күпме ел үткәндер анда, бер 5-6 ел үткәндер, Рифат Фәттахов миңа шул текстны тәкъдим иткән иде. Менә шундый текст бар дип, бәлки берәр нәрсә уйлап табырсың диде. Мин ул текстка озак укып карадым, уйнап карадым, ничектер эзләнеп карадым. Мин аны озак яздым. Ләкин ул җыр тугач, мин үз ягымнан менә Хайдар Бигичев миңа нинди илһам биргән, мин ул шул илһамны дәвам итәм кебек дип сиздем мин ул җырда. Һәм мин бик шатмын бу елларда бу җыр ничектер яңгырый, аны җырлыйлар, төрле җырчылар җырлыйлар, төрлечә җырлыйлар. Һәм тагын әйтәсем килә, мин ул җырны язган вакытта, әлбәттә инде ул безнең яныбызда юк иде. Ләкин мин аны яздым, менә мин аның өчен язсам, менә нинди җыр белән мин аның янына килер идем дип, шул фикерләр белән яздым мин аны. Һәм аның тавышын күз алдында тотып тордым мин. Һәм менә шундый җыр килеп чыкты. Алмаз Хөсәенов белән хәзер сезнең өчен башкарабыз.
Менә бу җыр Хайдар җыры, мин бит шаярып кына әйттем, мине дәүләт эшлеклесе буларак дип, чөнки миннән шуны көтәләр, нәрсә көтәләр, шуны җиткердем. Дөресен генә әйткәндә, Калиб проектларын, Калибне башлаучылар буларак дәвам итәбез һәм инде үзебезне гомумән ирекле яшь иҗатчылар белән бергә итеп кабул итәбез. Ничек бар, элек шулай. Менә хәтта шушы Хайдар җырын Илмир язгач, Рузил Гатин башкарган иде аны үз вакытында. Мин быел Илһам Валиевны Башкортстаннан, аның Илһам Валиев гомумән Хайдар Бигичев иҗатына гашыйк кеше инде ул, сез аны барыгыз да беләсез. Аның хәтта балалары да, берсе Хайдар, берсе Зөһрә. Һәм Илмир миннән сорый, инде кемгә менә бирергә була шушыны? Без ул вакытта Илмир белән көнне-төнне язышадыр. Бу Калибнең беренче еллары ул. Һәм мин әйтәм Илһам Валиевка. Һәм шушы переписка килеп чыкты. Илһам Валиевны 50 яше белән кутлаганда, мин аны кодалыйм шушы җырны башкарырга. Һәм ул шундый кызык, чыннан да Хайдар абыйның репертуарындагы кебек җыр. Һәм Алмаз да, әле бенә бер көнне радиода Илгиз Мөхетдинов башкарды. Һәр берсе үзенчә җырлый, Рузил дә үз вакытында. Һәм минем әлбәттә Хайдар Бигичев ничек җырлар иде микән? Хәтта аның тавышы да яңгырый кебек колакта. Чыннан да бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Чыннан да, менә сез уйлап карагыз. 49 яшендә вафат булган, күпме мирас калдырган. 27 ел ул инде безнең арабызда юк. Бу бит 30 ел дигән сүз. Күпме эшләргә булыр иде. Ләкин бу чыннан да üzülгән кыл, аны юкка гына менә искә алганда шушы метафора белән чагыштырмыйлар. Ниндидер драматик язмыш, ләкин ул бәхетле кеше. Чөнки менә нинди безнең талантлы яшьләребез, талантлы иҗатчыларыбыз һаман да аны үзләре өчен маяк дип әйтәләр икән. Бу инде зур нәрсә. Бәлки Ходай бит язмышларны менә аңа чыннан да табигать бөтен нәрсә биргән. Буйсын, кыяфәт, аның хәтта йөз чалымнарының һәр беренә черты лицаимы, һәр берсе иреннәр, күзләр, ул бөтен кешегә дә бирелми. Буйда, тавышта, тырышлыкта, күп уйлануда. Һәм бәлки менә күп уйланганга да гомере шулай üzülгәндер дип уйлыйм, ләкин ул барыбер дә бәхетле шәхес булган. Шулай бит, Зөһрә апа? Операда, бүтән ул башкарган операларда бөтенсендә аның тәмамлана, бу үлем белән тәмамлана. Аны тәэсирдә итә диләр. Ул бит былай гына уйнап җырламады, артист булым дип кенә. Ул һәр менә җаны белән. Менә син бик дөрес әйттең, бәгырем. Җаны күренә аның һәр бер башкаруында. Опера ариясымы бу? Халык әйтәдер, Хайдар бит ул оперында моңлы җырлый дип. Бу халыкны аңлата инде. Инде безнең концертта опера ариялары да яңгыраячак, һәм Хайдар абый башкарган опералы ариялары гына түгел, хәтта инде менә безнең яшь иҗатчылар тарафыннан иҗат ителгән опера ариялары, кайтаваз концертлары шуның белән үзенчәлекле. Монда инде без шушы шәхеснең репертуарыннан җырлар белән беррәттән бүгенге заман җырларын да яңгыратабыз. Инде исемлекне санап тормыйм, афишадан күрәсез, бит барсы да безнең талантлы, матур һәм Зөһрә апа әйткәндәй, үз тавышлары белән хәтта микрофонсыз җырларга әзер җырчылар. Шуңа күрә барыгызны да көтәбез. Һәм бу концертка ярдәм итүче телләр комиссиясында искә алмау дөрес булмас, чөнки алар да Марат Әхмәтов Готович бит аңлады, менә кайтаваз Илһам абыйдан соң да искиткеч концерт булды. Кайтавазлар бик күп миңа кадәр килеп җитте дип әйтте, үзе килә алмаса да. Шуңа күрә алар да бик хәйр хаклы бу. Кайтаваз дәвам итә һәм инде Хайдар абыйдан соң без инде киләчәктә теге елга 2026 елда Сара Садыйкованың 120 еллыгы, ягъни җырчыларга гына түгел, инде киләчәктә композиторларыбызга да багышлаячакбыз бу кичәләрне. Рәхмәт. Иншалла, бик дөрес, бик дөрес.
Амин дейбез. Хәйдәр Бигичев исемендәге музей Казанның Совет районы 174-нче мәктәбендә бар дип әйтеп үттек һәм экспонатлар белән матбугат конференциясеннән соң таныша алачаксыз. Әлегә сүзне музей җитәкчесенә Рәмзия ханымга бирәсебез килә. Әлеге музейга яшьләрне ничек җәлеп итәсез? Аларны кызыктырыр өчен нәрсәләр эшләнелә? Хәерле көн барыгызга да. Бу тема минем йөрәккә бик якын килә торган. Мин бу мәктәптә 2005 елда татар теле укытучысы һәм милли мәсьәләләр буенча директор урынбасары булып килдем. Менә шу мәктәпкә килеп тә кергәч, урамы кайда дигәчтен, Бигичев урамы 26-нчы йорт диделәр. Менә шуннан минем күңелемә бу орлык салынды. Сез үзегез беләсез, башланганда анда башка төрле музей булыр дип уйлаганнар иде. Бер чатта гына шунда Хәйдәр абыйга багышланган, анда газеталар бар иде, Зөһрә апа шулай бит име? Бер чатта гына торадыр иде, башка берәйбердә юк иде. Менә шушы музейны булдыру 2005 елдан башлап 2014 елга кадәр дәвам итте. Көрәшеп, юк, татар халкының олы егете, бик кирәкле, бик танылган егетенең ул булырга тиеш музей дип шушындый хәлләр белән менә шулай иттереп без мин чыктым бәйләнешкә Зөһрә апага, аңарга бик күп рәхмәт. Ул булмаса бундай бер булмыйдыр, күреп торасыз. Музей шундый зәвыклы, затлы, сез аны уйламыйсыз хәзердә мәктәптә шушындый музей булыр икән дип. Ул опера һәм балет театрының бер кисәге. Килеп керсәгез, менә шундый халәт анда. Шушылай иттереп 2014 елда безнең год культура иде, культура елы. Менә шушынарга без ачырга дип җәйдән башлап тырыштык. Ярдәм иттеләр, рәхмәт. Исур Раисович Медшинга да, үзебезнең Исур Гараевичка да образование буенча, аннары соң үзебезнең Зафрано Венера Нурмухаметовага бик зур рәхмәт, бик каты итеп алар безне булыштылар безгә. Шулай иттереп без Зөһрә апа белән менә шушындый музейны булдырдык. Музейның үзе булса, аның эшен бик каты итеп әзерләргә кирәк. Шулай бит. Бик бай музей, бик күп экспонатлар, барысы да натуральный экспонатлар. Менә шулай иттереп безнең музей барлыкка килде. 2014 елның 26 декабрендә без бу музейны бик зурлап, әгәр күргән булсагыз, бәлкем күрмәгәнсез дә, бик зурлап ачтык. Бер ел буена безне телевидениедә төшермәделәр, күрсәттеләр. Бик матур шундый чара булды. Менә шуннан бирле безнең музей эшләп килә. Бу музейда минем яшь экскурсоводларым бар. Мин татар теле укытучысы булгачтан балаларны шушы мөхиттә тәрбияләргә тырышам. Сез барыгыз да аны беләсез, сизәсез. Без бар тик шушындый тәрбия белән генә киләчәк буынны чын шәхес, чын милләт кеше итеп тәрбияли алабыз. Менә шундай яшь музейчылар дигән түгәрәктә йөрүче укучыларым минем бик кызыксынып йөриләр. Төрле чаралар үткәрәбез һәм инде республика күләмендә үтелгән конкурсларда, бәйгеләрдә беренче урыннар яуладык. Аңарга безнең доказательный документлар бар. Шулай иттереп, менә шушы музей белән горурланабыз. Без һәр елны цикл экскурсия үткәрәбез мәктәптә дә, күрше мәктәпләрдән дә киләләр. 3 төрле телдә бара ул безнең, татар теле, рус теле һәм инглиз телләрендә. Башындарак без татар ветераннар клубы белән бик яхшы итеп эшләгән идек. Рафаэль Сәлмишев исемендәге ветераннар клубы бар, аның белән эшләдек. Һәм инде башка теге шундый кунаклар килгәндә дә музейда очрашулар бик була. Менә шулай иттереп безнең музей бик бай. Менә сез анда берничә элементларны күрәсез. Хәйдәр абыйның шәхси әйберләре, менә берничә ариyaдан аның
детали костюмы, Зөһрә апа исегездәме? Ничек итеп без аны язык икән, ничек итеп нәрсә дип әйтик итеп торганда, менә шул детали костюмы дип билгеләдек, әйме? Рәмзия, детали гына түгел, кайберләре бүтүне белән. Әйе, мондагыларны әйтәм, әйе, мондагына, әйе. Әйе. Әйе, Аның әйе. менә үзе кигән, Хайдар Бигичев дип язылган. Әйе. Муса Җәлил операсына, Җәлил операсына, Җәлил Мгм. дан киеме, Атыллы, бик күп анда. Бик күп, әйе, бик күп. Безнең Чын мәгънәсендә безнең өйдән генә килгән Хайдар белән бергә яшәп, өебездә торган әйберләр анда. әйе. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Хәзер журналистларның сорауларына күчәбез. Бизнес онлайн. Kalipni ayrım bir programmaga kirtү Biz уйлыйбыз, Калипне хәзер дәвам итәргә теләүче кешеләр бар, Аллага шөкер. Менә Лилия Гараева, Алсу Хафизова хәзер инде алар ярдәмендә яңадан яңа сулыш белән Калип эшләп китер, чөнки без әле менә түгәрәк өстәлләр оештырдык, бөтенләй яңа буын, яшьләр балалары диясе килә инде хәзер име, яшьләре белән очраштык, алар чыннан да инде белмиләр, чөнки менә бу буын үсте, бер-берсен беләләр, шагыйрь, композитор, бер Казанда кайныйлар, ә хәзер инде без бераз гына теге актив булмаган елларны менә моны югалттык бу эшне. Хәзер инде менә карыйбыз, шагыйрь, композитор тагын белми. Яңа яшьләр бер-берсен белмиләр. Хәзер менә аларны очраштырырга, таныштырырга, кавыштырырга һәм инде кавышканнан соң яңа бәбиләр турга тиеш иҗат җимешләре. Шуңа күрә инде Калипне өчен дөрес матур сорау, җитди сорау. Уйларга кирәк, мин дә аны берничә көн уйлап йөрим. Чөнки болай гына инде дәвам итәргә ярамый. Я кураторлык үзәге, продюсерлык үзәге итеп. Чөнки чыннан да менә әле безнең Алмаз Хөсәенов бит, аның 30 яше тула. Алмаз шундый талантка, уникаль гомумән талантка ия кеше, аңа гомумән игътибар аз үтә шундый тыйнак кына. Шуңа аның 30 яшьлеген менә без Калиптә, Алла бирсә, бер концерт оештырмакчы без. Чөнки зур концертка ул һаман батырчылык итми. Без аңа да ярдәм итербез дигән идек. Шуңа Алмаз Хөсәеновның, аннан соң Миләүшә Гафурова шагыйрә, аның бер шундый поэтик кичәсе булачак быел бу яңа елга кадәр. Яңалыкларны күреп барыгыз, онлайнда менә Алсу проектлар әзерли. Шуңа күрә бәлки ниндидер подкастлар формасында булыр. Калип яшәргә лаеклы, чөнки аңа бик үз вакытында көч, энергия сарыф ителде һәм ул дәвам итсә, без бик шат булыр идек. Мин шәхсән бик бәхетле булыр идем. Зөһрә апага ни өчен опера театрында түгел бу концерт, ни өчен филармониядә? Бу бит 20 елдан артык. Менә монда беләсезме, бу Хайдар абыйның иҗат кичәсе түгел. Юбилей елы уңаеннан иҗат кичәсе түгел. Бу Калип яңа буын җыены оештырган Катавас циклының дәвамы. Шуңа күрә монда сораулар Мәдәният министрлыгына да түгел, мэриягә да түгел, хәтта комиссияга да түгел. Алар комиссия безгә ярдәм итүчеләр. Мэрия шулай ук менә милли бүлекләр безгә ярдәм итә бит. Монда Зөһрә апага да түгел бу сорау. Бу безнең шәхси инициатива. Хайдар абыйга хөрмәтебез, аны кадерләү бер билгесе. Опера театрының бармы хөрмәте? Барды һәр вакыт яңадан сөйләнмәде. Менә бу 75 яшын
аның хөрмәтенә ул җырлаган оперларның берсе бирелде, Тоска. Мин Рәүфәл Сабировичка рәхмәтлемен, ул һәр даим колак сала, Хайдарга аның хөрмәте зур. Концерт хакында да сүз әйткән, концертны без инде башка чактарак эшләрбез диде. Рәүфәл Сабировичка рәхмәтем зур. Менә 16нчы елда менә зияратта Хайдарның кабере авышкан иде бераз, су җыелып торадыр. Мин бик газапландым шуны күреп, һәм Рәүфәл Сабирович монда да миңа безгә менә безнең гаиләгә бик зур ярдәм күрсәтте. Төзүчеләрне опера театры һәрвакыт Хайдарны таный, сагына. Шул сүзне генә әйтә алам. Менә опера театры конкурсны үз өстенә ала алмый. Аның ул юнәлештә түгел эше. Шул мин үзем инде аңа багышланган сольный концертлар һәрвакыт биреп тордым. Уфалар, Самаралар, хәтта Хельсинкига алып бардым мин артистлар төркеме. Үзем аерым концертлар биреп торам инде. Аллаһка шөкер. Сез уйлагыз, минем яшем дә бар бит инде хәзер. Мин инде 27 ел Хайдар белән шөгыльләнәм. Мин Хайдаровед булдым инде дөресен әйткәндә. Дөрес мәгълүмат булсын өчен миңа мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм шулай әйтәләр. Зур рәхмәт. Рәхмәт инде. Рәхмәт. Булдырылганча халыкка хезмәт итәргә тырышам, халкыма. Хайдарның халкы алдында йөзе ак, шулай ук. Ул үз-үзен аямады. Rizdəgə də sırav ne diye bildirlər şimdi nəşət Alfiya Uzalova turunda aytdınız da Tufay Haydar Bilgiçev turunda bir spektakl kılıb. Ne to yok mu yazı bilərgə? Илгизнең хыялы бар иде. Белмим, аны тормышка ашырып бетерерме? Хайдар Бигичев турында бик күптән хыяллана иде спектакль эшләргә. Шуңа күрә мин теге өйдә үк сугышып талап ала алмыйм. Көтәм әле. Әгәр дә илгиз тотынмаса, уйлашырга мөмкин әйе. Хайдар абый ул лайык, әлбәттә, спектакльләргә дә, фильмнарга да лайык. Шушындай концертлар алдыннан неге лекциялар оештырылмый? Хайдар Бигичевнең иҗаты, Илһам Шакировның иҗаты, чөнки мәйданнар бик күп, бәлки музыка белгечләре юкмы сәбәбе нидә? Бик яхшы сорау. Онытманчы моңа җавап бирим әле кызган чакта. Без бу проблеманы беләбез, чөнки безнең кайтавазда лаборатория, безнең җыр лабораториясыннан сында ниндидер теге язмалар чыга һәм инде музыка белгечләре аны укый. Безнең концертларда алалар булалар, ләкин килешмиләр менә шушы язмалар белән. Ләкин әйтәбез, языгыз, нишәп язмыйсыз? Язмыйлар. Ягъни алар я урыс телле, я язырга монда инде теге матбугат чараларында статьяларның бәлки бәяләреннән дә торадыр инде теге энергия, вакыт күп сарф ителә. Бит инде кешегә хезмәт хакы да кирәк. Һәм гомумән алар аз да әлбәттә. Аз һәм без менә калеп ликбез форматы бар иде безнең кайчандыр. Менә андый идея бар. Калептә нәкъ менә милли музыка белгечләрен ул теге укыту булмаса да, ләкин ниндидер менә аларны әзерләү, бәлки әлбәттә журналистлар белгечкә әверләргә бик җиңел журналистларга, шуңа күрә сезне чакырабыз. Бөтен өмет сездә. Икенче сорау. Һәм тагын икенче сорау, менә чынлап та монда 174нче мәктәпнең вәкиле утыраймы? Бик үзенчәлекле микрорайон, Азина микрорайоны, ике мәктәп рәттән тора. Берсе Рәшит Вахапов музей эшләп килә 171нче мәктәптә, 174нче мәктәптә Хайдар Бигичев. Икесе дә якташлар һәм Җәүдәт Фәйзи урамында
Haydar Bigishev'nin muralı var yurtta. Onda indi özüne bir küre skver, onda sahnesi de var. Belki kileşekte jey günü mine şuşunday skverga çıkıp bu proyektni kobatlarsız. Şunlattan bir takdim. Hem üçüncüsü biz mında Artur'nu göremiz, şuşunday muhabbet binada oturabız. Belki Haydar Bigichev repertuarından bir jırda dinlap giderimiz. Сквер менә ишек алдында әйттегез, Раил, бик әйбәт идея. Без бәлки менә шушы мини концерт итеп аны кабатларбыз. Чөнки безнең чыннан да Казанлылар бөтен нәрсә үзәктә, безнең якларда бик сирәк мәдәни тормыш дип әйтә. Бу бик яхшы идея. Зур рәхмәт. Артур, сезгә Илмир безнең бар. Фортепианода. Сораулар бармы? Сораулар булмаса, сүз Илмир Низамов һәм Артур Исламовка. Енді біз берге тиішпіз, көңілімізде оларға тиішпіз, өзіміздің милләтіміз бар, өзіміздің халқымыз бар. Енді ол халқының өз үйізі боларға тиіш. Енді халқының үйізі ол бірінші ратта сәнғаттан башлана. Сәнғат болса, тілде яши, біздің мәдениетімізде, енді бүтін ұтарының негізі сақланып қалашақ. Һәм барысы да біздің қолда. Шулай бірден болып топланып, шундай планнар қойып эшләсәк, біз барысына қолдара алабыз. Һәм булдырачак безне. Хуш исләнеп гөлләр сипкәндә, тәрәзәмне җилләр чирткәндә, карамадың нигә әйләнеп, yanlarımdan ötüp gitkende, şala yazılar tik başlandığına, elegine yeşil gidi kır, eytir sözler el eytilmegen, jırlanmagan eli, bizning jar. Rahmat.